Қазір Пенза өлкәсендә Наравшат деген район үзәгенә килдек. Бу нәрсә белән мөһим, монда Алтын Урданың бөек зур шәһәрләреннән, мөһим бер шәһәрләреннән Нурижан, Нуришат, Нурашат, Мөхшада дип фәнгәдә кулланалар. Менә бу җирлектә зур шундый шәһәр булган. Менә аны инде революция кадәр казый башлаганнар. Менә монда монча урыннары булган. Менә монда бу ел хәзер казыйчакбыз дип әйтәләр. Монда да монча урыны дип төшенелә. Әлбәттә, бүгенге көндә ниндидер биналар калмаган, кызганычка каршы. Әмма халык хәтерендә билгеле, монда бик күп акчалар да табыла, бик күп әйберләр дә табыла. Әле бу шәһәр киләчәктә өйрәнеләчәк шәһәр. Ул нәрсә белән мөһим, тарих халык хәтерендә шундый риваят буларак бар. Монда Алтын Урда ханы үзбәк хан булган, монда ислам дине кабул ителгән урында дип. Әлбәттә, инде ул алай түгел, әмма бу менә мондагы мәҗүси, мартва халыклары белән бәйләп әйтелә. Аларны оештырып, аларны контрольдә тоткан идара системасы белән, баскагы белән булган, үзенең шундый бер Алтын Урда шәһәре булган. Һәм әлбәттә, ул монда бу җирләрдән менә күренгәнчә алып сату юллары да моннан үткәнлеге билгеле, трансконтиненталь теге алып сатуның бер юлларыннан монда бөтен теге товарлар да үткән. Һәм әлбәттә, мончалар булгач, монда димәк ки, ул теге һәм ремесленниклар булган, һәм алып сатучылар, һәм әлбәттә карвансарайлар, килүчеләр булган. Һәм әлбәттә, бу җирләрдән бик күп тиреләр, бал, алар табылып үзләреннән, әлбәттә, һәм игенчелек моннан чыгып, Алтын Урданың икътисадында да бу шәһәр Идел буенда зур гына бер роль уйнап торган, һәм шәһәрнең менә һаман әйтеп булмый никадәрле территориясы, әмма территориясы бик зур, 100 гектардан да артык булырга тиеш дип әйтәләр. Бүгенге көндә әле аның тулысынча менә территориясы да билгеләнеп бетерелмәгән. Әйтергә кирәк, монда улус идарачылары торган, һәм бу иң төньяк көнбатыш ягында Алтын Урданың шундый зур мөселман шәһәренең булган соңгы шәһәрләрнең берседер дип әйтергә кирәк. Соңыннан инде артык рус җирләре китә. Менә бүгенге көндә инде монда бик татарлар хәзер калмаган. Әмма шулай да музейда булса да татар изе күренә, мондагы җирле татарлар әлбәттә бу шәһәр белән бик кызыксына, монда нәрсәдер эшләргә тырышалар, бергәләшеп. Һәм әлбәттә, бу шәһәр киләчәктә әле өйрәнелеп, безгә күп кенә яңа информация, яңа әйберләр әлбәттә казандырачак, бу һичшиксез. Һәм теге территориясы уникаль, менә бу татар дөньясыннан аерыбрак торылса да. Әмма шулай да сакланмаса да бик мөһим урында алып сату идара эшендә булган өчен, минемчә, бик күп әле яңа информациялар киләчәк. Монда акча да сугылган. Шуңа күрә, Алла бирсә, киләчәктә бу җирләрдә әле тагын да игътибарлырак казып, яңа информациялар әлбәттә алырбыз дип ышанып каласы килә. Музейда нәрсәләр күрдегез? Музейда, әлбәттә, монда музей зур түгел һәм киң итеп бөтен тарих алынган, әмма шулай да монда менә Алтын Урда вакытыннан әгәр карасак, инде бераз табылган әйберләр, һәм теге мөһим булганы теге чынаяк чәй сала торган, чәй тәмли торган әйбер, менә тулы ватылмаган килеш табылды. Менә аны да ул бик кызык, чөнки ул заман өчен сирәк очрый торган әйберләрдән дип әйтик. Әлбәттә, музейда бик анда күрелмәде, әмма Нурижан ул нәрсә белән кызык, монда акча басылган, һәм көмеш, һәм тимер акчалар басылган. Тимер акча басылган дигән сүз инде, димәк, эшендә монда халык алып сату белән шөгыльләнгән, димәк, җир эшкәртмәгән ремесленниклар булган, теге вак әйберләр сатып ала, ризык сатып алырга кирәк. Шуңа күрә шәһәр яшәгән, әлбәттә, тирәяк халыклар белән, тирәягында булган халыкларны ул система эченә кертеп җибәргән. Алар да менә, теге икътисад ягыннан бик актив яшәгән шәһәр. Тирәякка бик каты зур тәэсире булган, мөһим бер улус башкалаларыннан дип әйтер идем.